Сегодня мы собрались для подведения итогов оперативной деятельности отдела МВД России по Актанышскому району за 2019 год. Не упустили. Осталось на уровне аналогичного периода прошлого года количество, я упустил, да, вот криминальный блок, они на самом деле ничего не сделали. Вот участковый, он и другие службы тоже сколько человек не перевели, да? Вы не контролируете, а надо контролировать всех студентов. Кто работает по этой линии, по линии ПДН? В населенных пунктах зарегистрировано 8, от которых погиб один человек, 9 человек получили. Обязательно. У нас человек, надо вот конкретно конкретно. Минем рәхмәт әйтеп китәсем килә, зур гына мероприятие үткәрде, бары мин курыккан идем. Акбуе Сабантуй үткәрдек без. 14 район Башкортстаннан, күрше Татарстанның 3 районыннан килгән. Почти анда 7-8 меңләп кеше җыелды бит инде безнең. Моннан соң авыл уеннары үтте бит инде бездә, республика авыл уеннары. Тоже анда 5 меңгә якын кеше килде безнең, тоже бер атна буе курыккан идем тоже. Бу булмастыр дип. Нормально. Анысы өчен дә бик зур рәхмәт. Моннан бит инде ел саен бездә барыбер 250 Рәсәй регионыннан балалар килеп безнең пионер лагерында ял итәләр. Җәй оек ул безнең өчен дә куркыныч чор инде. Не дай бог берәр бала белән берәр нәрсә булса дип. Шуңа күрә җәйге лагерьларда тыныч кына үтте. Шуңа күрә анысы өчен минем сезгә зур рәхмәтемне җиткерәсем килә коллективка, сезгә. Гомумән, менә соңгы әле Яңа ел бездә бит инде Актанышта масштабный да инде чаралар, ниләр, киләчәктә дә берүк берәр нәрсә килеп чыга күрмәсен. Иң үзәккә үткән урлашуларның берсе инде ул терлек урлау. Актаныш районында обычно ул Минзәлә, Чаллы ягыннан, Башкорт ягыннан да булды. Моннан 2018 елда Русия урлау факты булган, 2019-да. Монысы да бит инде кабатланмады. Радик белән белән эшлек бит инде сезнең белән берлектә. Инде ул чиста татар районы, 98%. Но эчүчелек, эчүчелек нигезендә әнә шул килеп чыккан җинаятьләр. Инде теге ниләренә кереп торасым килмәй. 23 бүлек арасыннан 11нче район бары безне бизәп бетерми инде, Илшат Илфирович. Барыбер инде без өйрәнгән Парсин параметрын өчлеккә, хотя бишлектә йөрергә кирәк инде безгә. Шуңа күрә ул менә шундый бурыч куеп, бары киләчәктә эшләргә кирәк инде. Менә сезгә дә мөрәҗәгать итеп әйтәм, Илһам Рафаилович. Кадровый вопрос. Во-первых, стабильность юк менә. Начальник кенә безнең соңгы өч елда да, әллә дүртәү инде, әллә өчәү инде менә, начальник та бит ел саен алышына инде. Ул бит стабильностька китерми инде. Чехарда китте менә ул, кадровый чехарда китте менә ул. Шушы кадрлар белән менә мин юкка сорау бирмәдем. Уртача хезмәт хакы бездә 27 мең район буенча, 40-тан китердегез сез уртача хезмәт хакы, бары бит бүген Актанышта яшәргә була инде. Табигать әйбәт, экологиясе әйбәт, балалар үстерергә бөтен шартлар бар, югары, әйбәт сыйфатлы белем бирәм дисеңме, спорт ягыдан, мәдәният, культура ягыннан, гомумән, бар яклап та бездә ни бар, яшәргә уңайлыклар бар. Но иң мөһиме кешенең кереме бит, керем где-то 40 тысяч, 40 мең булганда, ул тоже әйбәт хезмәт хакы. Шуңа күрә бу урынга кешеләрне без тартырга тиеш, сез әйткән тиешле регламентларны саклап, тиешле система булганда, бу отделны без комплектовать итәргә тиеш. Ялган аракы инде. Элек тә эчәләр иде. Элек эчкән аракыны икенче көнне эшкә чыгалар иде. Хәзер бит ул аракыны эчеп, әйтәм инде, монда да әйтәм инде. Ул магазинда бер генә эчә торган юньле аракы да юк ул. Виносын тем более тоттырасы юк. Шуңа күрә, кайчан теге ялган аракыны эчсә, ул анда ул кешене мәңге без югалтабыз инде. Менә шуның төбеннән тамыры белән әнә шул ялган аракыга минем ни сугасым килә инде. Актанышта нокта куясым килә дип әйтәсем килә. Һәм инде икенче зур борчыган мәсьәлә мине менә шул балалар белән берәр нәмә китереп чыгармасак дип мин нык куркам инде. Балалар да теге ул сезне дә гаепләп әйтү түгел. Икенче балалар бит инде. Дети поколения, икенче поколение балалар. Анда информация күп, аралашу күп, общение күп. Алай гына әйткәндә, менә тегесе килеп чыга, тагысы инде мәсәлән, әнә шул стюардслар белән. Ладно инде без оперативный гына эшләп алдык. Беренчедә дә, икенчедә дә, гимназиядә дә үткәрдем педсовет. Анда да төп мәсьәләләрнең берсе булды. Һәрбер баланың, һәрбер класс җитәкчесе да аның әтисе, әнисе шундый булганга, аның хәлләрен эшләтеп булмый. Класс җитәкчесе нәрсә караган бүгенге көндә? Нишләп ул ул дәрәҗәдә йөрергә тиеш? Шуңа күрә аларны да мин селкетеп кенә торам. Ну, Фафат, синең белән теге Чирмешән главасы кебек киләсе кабинет басып торасы килми. Мине бастырдылар бит Чирмешән главасы. Кичә кемә исполкомны кемдер өстенә әйтергә диләр, Белинский. Салдырдылар Белинского дөрес. Андый дәрәҗәгә минем каласым килми. Шуңа мин ни, уже задание бирдем, алдага гына алып вот это так. Мин начар кеше түгел анда, но ни. Әйе, әйбәтләп әзерләнеп, советны үткәрдек, ягъни спартакиада тоже менә катнаша башладык киләчәктә. Тоже система, то есть физподготовка тоже, ну, не только физподготовка, ул команданы туплый бит. Андый ниләрдә мероприятиеләрдә син уже бер ядро булып нитәсең, тупланасың болай гына әйткәндә. Шуңа күрә моның элементларына да игътибар итеп эшләргә кирәк инде. Бөтен полиция хезмәткәрләренең шаһитлар булып, зыян күрүчеләр булып күбегез катнаша бит. Судка килмисез. Менә сезнең кадерлегез утыра, мин әйтеп куям. Кайсыгыз судка килми чакырып, мин сезгә киләчәктә уже частное произведение чыгарам. Әйтәсем килә. Бетерегез сәбәпсез судка килмәвегезне. 2019 год для нас, правоохранителей, оказался не совсем простым, но и не сложным, такой средний год. Год вы закрыли в процентном соотношении с самым большим некомплектом по Республике Татарстан, 13, более 13%. В соответствии с этим меня озабоченность вызывает в первую очередь этот вопрос. Из этого все и происходит. Потом и начальник уголовного розыска, и замначальника полиции по оперработе, и зам по охране общественного порядка говорят, то, что все причины только в том, что нет сотрудников. Ничә ел? 37 ел кил. Кашка төште тот. Вот, менә шулай. Рәхмәт үзеңә, давай. Шулай ук мактау грамотасы белән безнең Хакимуллин Рамил Равил улы бүләкләнә. Так. Рәхмәт, рәхмәт өчен. Фирания Фирдәвес кызы бүләкләнә. Рәхмәт хаты белән. Әгәр бердән-бер хатын-кыз шулмы? Ярай булса. Тот. Гел сиңа эш кенә имәсеннәр, ә бер рәхмәт хаты булса да бирәйек әле. Әйтәсе килә, бөтен критика без дөрес итеп аңладык. Иминович, Иван Фаевич, без моны икенче юлы бөтен әйберләрне устранить итеп бетереп, Алла бирсә, сез әйткән итеп, унынчы елдан да төшеп